إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен: Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз үзенең гаделлеге белән кемне дә булса хак юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең рәхмәте белән кемне дә булса туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, ислам дине паклык дине, чисталык дине һәм югары әхлак дине. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям нинди генә югары әхлак булмасын, ул һәммәсенә дә ия булды. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә: "Иннәка ла'ала хулуқин азим". Эй Мухаммад, дөрестлектә син иң күркәм, бөек әхлакларга ия булган зат дип әйтте. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, динебездә безне матур сүзләр сөйләргә, чиста авызлы, башкаларга тел пычраклыгын күрсәтмичә йөрергә, яшәргә чакыра. Кем генә булмасын, нәрсә генә булмасын, авыздан чыкмасын җүнсез сүзләр. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям менә бу җүнсез, начар, пычрак сүзләрне кемне дә булса, яки нәрсәне дә булса сүгүләрне пәйгамбәребез тыйды. Хәтта искән җилгә дә тел-теш тидермәгез диде. Хадистә әйтелә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям былай ди: "Җилне сүкмәгез, әгәр дә үзегезгә ошамаган җил көчен күрсәгез, бу дуганы кылыгыз: Эй Аллаһ, без синнән бу җилнең хәерлесен һәм җилнең нәтиҗәләренең хәерлесен һәм җилгә әмер ителгән хәерле әмерләрен генә сорыйбыз. Һәм синнән бу җилнең начарлыгыннан, җил нәтиҗәләренең начарлыгыннан һәм җилгә әмер ителгән кыен әмерләрдән ярдәм сорыйбыз. Менә шушы дуганы кылыгыз" дип әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче бер хадистә әйтелә, бер вакытны бик каты җил исә. Һәм шул җил искәндә бер сахаба бара иде һәм җил сәбәпле киеме җиргә төшә. Һәм шул кеше ачуыннан: "Эх син җил мәлгун" дип җилне сүгә башлый. Һәм бу сүзләрне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ишеткәч былай дип әйтә: "Җилне сүкмә, чөнки җил әмер буенча, ягъни Аллаһының кушкан әмерләре буенча төшә. Ә син һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җил ди, әмер буенча йөри" дип әйтә. Кем берәр нәрсәне нахакка ләгънәт кылса, ул ләгънәте кире үзенә әйләнеп кайтыр. Менә уйлап карасаң, мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вакытта ул безнең тормышыбызда шагыла, күренә. Кемдер
көз көне яңгыр яуганны яратмый. Кемдер кыш көне, январь айлары, февраль айларында салкын булганны яратмый. Сүгә башлый, ах бу салкыннар, ах бу фәлән, ах бу төгән. Ягъни җәйнең иссе булуына, кышның салкын булуына җәмәгать без ияләнергә тиеш. Аның табигате шундый. Аллаһы Тәгалә көзне безгә шулай яратты, җилле, яңгырлы, кышны безгә салкын килеш барлыкка китерде. Һәм шуңа күрә нинди дә булса күренешнең шундый булуы җәмәгать, ул безнең сүзләребезгә карамый. Без нәрсә генә әйтсәк тә, нинди генә сүзләр әйтсәк тә, без аны үзгәртә алмыйбыз. Һәм шуңа Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җилне сүгәргә тыйды. Һәм аның белән бөтен һава торышын. Ни өчен? Чөнки һәрбер һава торышы, яңгыры, кары, салкыны, иссесе Аллаһның әмере белән тормышка аша. Синең раздражительный килеш, шулай төрле начар сүзләр белән әйтеп йөрүең, аның зыяны бары тик үзеңә генә килә. Бары тик үзеңә генә төшә. Ни өчен? Чөнки бу сүзләрдә Аллаһының тәкъдиренә каршылык күрсәтү булырга мөмкин. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, үзебезнең нервларыбызны, үзебезнең сабырлыгыбызны арттырсак иде һәм сакласак иде. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм безне йорт хайваннарын һәм үзеңә файда китерә торган әйберләрне тиргәргә, орышырга, ләгънәт кылырга тыйды. Һәм бер вакытны Аллаһ илчесе белән сахабалар юлга чыга. Һәм юлда булганда ял итәргә туктыйлар. Ял иткәннән соң кире торганда бер сахаба дөясен торгыза алмый. Селкетә тегене, тарта, нитә, тегесе тормый, кирләнә. Хайваннарның шундый гадәтләре бар. Кирләнә һәм кирләнгәч, ахырдан бу сахаба түзмей, нәрсә ди? Тор инде, Аллаһның сиңа ләгънәте булсын дип әйтә җәмәгать. Һәм шул сүзләрне ишеткәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм берегез дә андый сүзләр әйтмәгез ди. Безнең белән ләгънәт кылынган хайван дөя бармасын ди. Үзегезгә каршы бер кашанда дуга кылмагыз. Балаларыгызга каршы дуга кылмагыз. Байлыкларыгызга, мал-мөлкәткә каршы дуга кылмагыз. Чөнки Аллаһ кылынган дуганы кабул итер вакытына туры килмәгез дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә бу җәмәгать безгә беренчедән дуганың бик көчле корал икәнлеген күрсәтә. Ялгыш кына берәр җирдә берәр сүз ышкындырсаң, һәм ул Аллаһының кабул була торган вакытына туры килсә, ул җәмәгать тормышка аша. Һәм шуңа күрә үзең куллана торган йорт хайваны булсынмы, утырып йөри торган машинаң булсынмы, кайсы бер вакытта кеше сатып ала заранее, заведомо какую-то рухлядь, какую-то старую, а потом удивляется, почему она ломается, почему она такая, и начинает ругать ее, поносить и так далее. Бу җәмәгать үзеңнең йөри торган машинаңа, байлыкларыңа, үзеңнең имуществоңа начар сүзләр әйтү, ул синең байлыгыңның бәрәкәтен киметә. Һәм шуңа күрә ватыла икән сабыр ит, Аллаһтан хәерлесен сора. Я Раббым, бәрәкәтле килеш, ватылмыйча, матур гына йөрсәм иде. Яки, я Раббым, бу машинага миңа икенче бер хәерле алмаш бирсәң иде, дип дуга кылу җәмәгать һәрберебезнең көчебездән килә. Әмма ләкин, ах такой секой, ах бу фәлән, ах бу төгән дип җәмәгать сүзләр әйтү синең байлыгыңның шушы дәрәҗәсен бетерә, бәрәкәтен киметә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать сүзләребезне әйткәндә бик сак булырга тиешбез. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез бу хадистә нәрсә ди? Үзегезгә начарлык теләмәгез. Нәрсә генә булмасын, тормышта нинди генә авырлыклар килмәсен, нинди генә потрясениялар, чирләр, авырулар булмасын, без җәмәгать үзебезгә үлем теләргә яки үзебезгә начарлык теләргә ярамый безгә. Тыелган. Аллаһтан сабырлык сорап, Аллаһтан хәерле рәвештә бу бәладән котылу сорап торырга тиешбез. Шулай ук балаларга каршы дуга кылу. Кайсы бер вакытта Аллаһ сакласын, ләкин Аллаһы Тәгалә әгәр дә берәр кешене баласында бәласын бирә икән, әгәр дә баласы сансыз булса, әгәр дә баласы жүнсез булса, әти-әнисен кыерсыта икән, хәтта шул вакытларда да җәмәгать балага начарлык теләп дуга
кылырга ярамый. Ни өчен? Ул барыбер синең каның булып кала. Шул вакытта, әгәр дә балаң сиңа начарлык тидерсә дә, аңа һидаят сорап дуга кылсаң җәмәгать, менә ул дуга кабул булса, хәерлесе була бит. Ул дуга кабул булса, үзең дә рәхәтлектә булачаксың, балаң да рәхәтлектә булачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, яман дугалардан, яман сүзләрдән үзебезне җәмәгать сакларга тиешбез. Һәм әгәр дә у андый дугалар Алла сакласын кабул булса, гомерең ахырына хәтле үкенергә мөмкинсең. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шулай ук безгә хәтта шайтанга, иблискә ләгънәт кылырга, аны сүгәргә безне тыя. Ни өчен? Бер хадистә әйтелә. Бер вакытны Аллаһ илчесе әйтә, шайтанны сүкмәгез ди. Вәләкин Аллаһтан шул шайтанның әшәклегеннән ярдәм сорагыз дип әйтә. Икенче бер хадистә әйтелә, бер вакытны бер сахаба Пәйгамбәребез белән бергә утырып барганда, хайван үстендә, ул хайван абына. Һәм шул йөк хайваны абынгач, шул сахаба нигә шушы хайванга "Эй шукынчык, шайтан шукынчык" дип әйттем ди. Ягъни, шушы сүзләр җиткердем дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям миңа җавап бирә, шайтан бетсә иде дип әйтмә. Алай әйтсәң, шайтан зур тау кебек булганчы, үз-үзен зурайтып тәкәбберләнә, масая башлый. Минем мәкерлегем, көчем аркасында мин аның җиңдем дип әйтә башлый. Әгәр бисмиллаһ дип әйтсәң, шайтан кичерәя башлый, хәтта кичкенә генә чебен рәвешендә калыр дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм галимнәр бу хадисне укыганнан соң нәрсә дип әйтәләр? Син ди шайтанны үзеңә авырлык килгән саен шайтанны сүгә башласаң, бу шайтанны сөендерә. Бу шайтанны зурайта, кабарта. Менә тиде әшәклегем, менә фәлән булды, менә тигән булды дип, ул сөенә генә башлый. Шуңа күрә шайтанга андый форсат бирмә. Шайтанны зурайтма, әгәр дә үзеңә авырлык килсә дә, яки нинди дә булса бер шайтанның васвасасы тисә дә, нәрсә дип әйтте? Бисмиллаһ дип әйтте. Һәм аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтеп, biz шайтанны җиңәчәкбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәтта монда да аңлы буларга чакыра. Һәм гомумән менә шул ләгънәтләрне, пычрак сүзләрне, һәм сүгүнүләрне, һәм башка төрле уятсыз сүзләрне әгәр дә зикрләр белән, дугалар белән алмаштырсак, гүнах урынына савап кына эшләячәкбез, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук шәригатебездә андый бер зур бер әмер килә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям безгә хәтта мөшрикләргә, кафирләргә каршы дуга кылырга тыя. Бер хадистә әйтелә, Аллаһ, эй Аллаһ илчесе дип сорыйлар. Мөшрикләргә каршы дуга кылсаң иде, ягъни шул хәтле җилегебезгә үттеләр, шул хәтле авырлык китерделәр, дуга кылсаң иде дигәч, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, мин ләгънәт кылучы буларак җибәрелмәдем, мин галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелдем дип әйтә. Икенче бер хадистә бу мәгънә тагын да тирәнрәк аңлатыла. Бер вакытны Абу Җаһл, бу Мәккәдә була иде, Мәккә шырында, Абу Җаһл Пәйгамбәребезнең иң зур дошманнарының берсе, ул булай ди: "Әгәр син, Мухаммад, безнең потларыбызны, безнең иләһләребезне сүгүдән туктамасаң, biz син гыйбадәт кыла торган Аллаһны сүгәчәкбез" дип әйтә. Һәм шунда Аллаһы Тәгалә Ан'ам сүрәсендә 108-нче аят булган сүзләрне иңдерә. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Ва ла тасуббу аллазина яд'уна мин дуниллаһ фаясуббу Аллаһа адwan биghayri ilm, кадhalika zayyana likulli ummatin 'amalahum, thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun." Аллаһ әйтә: Аллаһтан башка затларга гыйбадәт кылучыларны сүкмәгез ди. Әгәр дә сез аларның иләһләрен, путларын яки аларның үзләрен алай сүгә башласагыз, алар дошманлыклары һәм наданлыклары сәбәпле
Аллаһны сүгәрләр. Шулай итеп, без һәрбер халыкка гамәлләрен зиннәтләп күрсәттек. Аннан соң алар Раббыларына кайтачаклар һәм ул аларга нәрсә эшләгәнлекләрен әйтәчәк дип әйтә. Һәм менә монда җәмәгать бик хикмәтле сүзләр бар. Син әгәр дә берәр динсез кеше белән сөйләшсәң, яки берәр башка дин иясе белән сөйләшсәң, яки бөтенләй мөшриклектә, мунафиклыкта булган кеше белән сөйләшсәң, әгәр дә син аны үзеңә чакырасың килә икән, әгәр дә исламның матурлыгын күрсәтәсең килә икән, яки просто дөньяви сүзләр сөйлисең икән, аның изге дип санаган әйберләрен сүкмә. Ни өчен? Чөнки әгәр дә ул яратмаган, теләмәгән сүз ишетсә, ул синең бүтән бер сүзеңне дә кабул итми. Син әгәр дә синең илаһең, синең путың, ул бит таш, ул бит сын, ул бит скульптура дип әйтсәң җәмәгать, ул синең бүтән хак булган сүзләреңнең берсен дә кабул итмәячәк. Һәм аннан да авыррагы, ул Аллаһ Тәгаләгә телтеш тидерергә тиешәк. Һәм син Аллаһны сүгүгә бер сәбәп булырга мөмкинсең. Һәм шуңа җәмәгать, мөселманнар башка кешеләр белән, башка дин әһелләре, башка төрле кешеләр белән сөйләшкәндә, алар хикмәтле булырга тиешләр. Менә бу әйберне аңларга тиешләр. Кешене кыерсытып, кешене мыскыллап, аны үзеңә җәлеп итеп булмый. Аны үзеңә тартып булмый. Аңа каты бәрелеп, аңа син фәлән, син төгән, син бит хайваннан да азгынрак, син бит хайваннан да адашканрак дип әйтүең җәмәгать, ул аның бөтен уйларын, бөтен фикерләрен сиңа каршы, капма-каршы борачак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа менә без дә алар белән сөйләшкәндә, аларның ихтирам итә торган духовные ценности аларга телтеш тидерергә тиеш түгелбез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә кушты. Чөнки бу сүзләр Аллаһны сүгүгә китерергә мөмкин булырлар. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям безне үлгән кешеләр, вафат булганнар, мәйетләрне сүгәргә тыйды. Һәм гомумән исән кешене дә сүгү ул мөселман әхлагы түгел. Һәм теге ипадавна дип әйтгәндә, үлгән кешене дә сүгү җәмәгать ул яхшы эш түгел. Ни өчен? Чөнки үлгән кеше мәйет, ул ул китте, ул каберендә ята. Син аңа нәрсә генә әйтсәң дә, ул аны берничек тә аның белән инде теге ачуланмый да ул сиңа җавап та бирә алмый. Ул бетте, аның эше тәмам. Ул инде Аллаһ хисабын көтеп ята. Әмма ләкин синең әйткән сүзләрең шул мәйтнең якыннарына авырлык булып төшәргә мөмкиннәр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сахих булган хадистә былай дип әйтә: "Вафат булган кешеләрне сүкмәгез, алар үзләренә язылганны инде күреп яталар" дип әйтелә. Икенче бер риваятта Пәйгамбәрбез әйтте: "Бу бары тик тереләргә генә авырлык китерер" дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы Пәйгамбәрбез тормышында да бер кисса була, бик танылган кисса, инде ишеткәнегез бардыр бәлки. Әбу Җәһл Пәйгамбәребезгә каршы көрәште, аның дошманы булды. Һәм ул күферлегендә, мөшриклегендә үлде. Әмма ләкин Әбу Җәһлнең балалары калды. Һәм шул балалары арасында Икрима исемле бер малайы. Ул да күп вакыт Пәйгамбәребезгә каршы көрәшеп, сугышып йөргән кеше иде. Һәм Пәйгамбәребез Мәккәне ачканнан соң ул Мәккәдән кача. Һәм күпмедер вакыт үткәч, ул әкренләп исламга килә. Һәм мөселман була. Һәм мөселман булгач, Пәйгамбәребез бит инде кайтып китә Мәдинәгә, Мәдинәдә була, ул Мәдинәгә килә. Һәм Мәдинәгә килер алдыннан инде ниләрне җибәрә, илчеләрне җибәрә, ганисларны җибәрә. Менә мин киләчәкмен, инде ислам кабул иттем, һәм башкасы дип инде хәбәрләр җиткерә. Һәм Пәйгамбәребез шул Әбу Җәһлнең малайы Икриманың килүен ишеткәч, сахабаларга былай ди: "Безгә ди Мәдинәгә киләчәк Икрима, Әбу Җәһлнең малайы, шуңа күрә әтисе турында сүз әйтмәгез" ди. Әбу Җәһл кем? Пәйгамбәребезнең дошманы. Пәйгамбәребезгә шул хәтле кыенлыклар китергән кеше,
аңа карамастан пайгамбарыбыз нәрсә ди? Әтисен искә алмагыз дип әйтә. Ни өчен? Чөнки бу тере булган кешеләргә авырлык китерә дип әйтә. Әтисе кем генә булмасын, ул барыбер әти кеше булып тора, булып кала. Һәм шуңа исән булган, тере булган кешеләргә андый сүзләрне ишетү җәмәгать ул инде бик тә авыр. Һәм шуңа инде без үзебез дә сөйләшкәндә дә, үзебез дә инде кешеләрне искә алганда да инде авыр сүзләрдән саклансак иде. Һәм тарихка да күз салсагыз, тарих битләрендә бар иде шундый бер әмир. Аның исеме Хаджаҗ ибн Юсуф ас-Сакафи. Ул җәмәгать менә укып карасагыз тарихны бик гаҗәпләнерлек әйберләр, ул канга батыра. То есть исламның беренче канлы сәхифәләре, канлы битләре примерно шул Хаджаҗ вакытыннан башлана. Сахабаларны, табигиннарны кыерсытып бик күпләренә җәмәгать ул теге уйлап тормыйдыр. Кешенең башын шабырга дип әмер генә чыгарып тора иде җәмәгать. Һәм менә шул кешеләргә шул хәтле зыян салганнан соң да ул вафат булгач, галимнәребез, мисал өчен Имам Әхмәд ул әйтә иде: "Ла нухиббуху ва ла назид" дип әйтә. Хаджаҗны без яратмыйбыз ди. Һәм бүтән ул сүзләргә берәй-бер дә өстәмибез дә дип әйтә. То есть мы его не любим, и к этому мы больше ничего не добавим. Всё, бетте. Ул инде вафат, ул инде үлде, Аллаһ каршында үзе җавап тотачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, мәйетләрне сүгү шулай ук мөселман әхлагыннан түгел. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бик тә зур гөнаһларның берсе булган әйбер әти-әнине сүгү. Әти-әнине ләгънәт кылу, әти-әнине хурлау. Һәм бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә: "Иң зур гөнаһларның берсе кешенең әти-әнисен ләгънәт кылуы" дип әйтә. Һәм сахабалар моны ишеткәч: "Эй Аллаһ илчесе, ничек инде кеше үз акылында булган кеше әти-әнисен сүгә ала" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйди. Сүгә ала, ничек итеп? Әгәр дә берәрсе белән ызгышса, әтисен начарлык белән искә ала. Әнисен начарлык белән искә ала. Әтигесе җавап итеп нәрсә ди? Моның әнисен искә ала, моның әтисен искә ала. Менә бу җәмәгать бик куркыныч сүзләр. Сез теге уйламагыз, хәзрәтләр алар үз дөньясында яшиләр, без үз дөньябызда яшибез дип. Без прекрасно беләбез, халык ничек яшәгәнлекләрен, туганнар бар, танышлар бар, күршеләр бар, күреп торабыз ничек халык яши. Һәм халык сөйләшкәндә менә шушы кемнеңдер әнисен искә алып, сүгенү сүзләрен әйтү җәмәгать, ул халыкта ике сүз сайын чыга авызыннан. Менә бу җәмәгать бик тә авыр булган сүзләр. Кайсы бер вакытта кеше уйламый да, просто әйтә дә, тормыш дәвам итә, аның сөйләшүе шундый. Әмма ләкин бу гөнаһның авырлыгын белгән булсалар, гомердә мәңге әйтмәсләр иде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ничек кенә ачуың чыкмасын, ничек кенә авырлык килмәсен, хәтта шушындый авыр вакытта сүгенү сүзләре һәм бигрәк тә кемнеңдер әнисен яки әтисен искә алу җәмәгать бик зур гөнаһларның берсе булып тора. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям күркәм әхлакларга ия булган кеше иде. Бер кашанда сүкмәде, бер кашанда зарланмады, бер кашанда инде начар сүзләр әйтмәде. Һәм шуңа хадистә китерелә, Аллаһ илчесе кемнедер сүгүче, кемнедер хурлаучы кешеләргә ләгънәт яудыручы булмады дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбез дә шушы күркәм әхлакка ия булсак иде, авызларыбызның чисталыгын сакласак иде, һәм кемгәдер ләгънәт яудырудан, тормышларыбызда булган байлыгыбызга, мал-мөлкәтебезгә ләгънәт яудырып бәрәкәтләрен киметергә Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә сакласын. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.